Алдагы котлау сәламен без Бахтеевка авылына юллыйбыз. Бу җылы эчтәлекле хатны ничек бар шулай укып китәсем килә дуслар. Сентябрь айы безнең өчен иң кадерле һәм иң яраткан ай. Чөнки нәкъ бу айда ике фәрештәбез 22 сентябрьдә газиз әниебез Мәүлигөл Усмановна, инде булган 27 сентябрьдә сөекле әтиебез Кәшаф Деминдарович Рамазановлар үзләренең туган көннәрен каршылыйлар. Шушы матур гомер бәйрәмнәре белән ихластан аларны котлап, Мәскәү шәһәреннән кызлары Римма, Ульяновск шәһәреннән уллары Рамил гаиләсе белән иң җылы теләкләрен ирештерәсебез килә. Адам баласы әле яңа гына бу җиргә аваз сала. Аны шул кадәр яратып, ике фәрештәсе назлы кочакларына кертәләр. Балам дип сөеп яраталар, иркәлиләр. Синең өчен генә көнме, төнме бар көчләрен куеп хезмәт итәләр. Безнең әти-әни дә гомере буе нәкъ шулай эшләделәр. Әниебез баш бухгалтер, әтиебез шофер булып совхозда хезмәт иттеләр. Бер генә көндә алар тырышлыгы аркасында без юклык күрмәдек. Киресенчә, бар нәрсәбез дә бар иде. Башлап мәктәп, аннары югары белем алырга ярдәм иттеләр. Куйган тырышлыклары бушка узмады диярлек. Аллага шөкер, без икебез дә бу тормышта үз урыныбызны таптык. Бүген еракларда яшәсәк тә без бар күңелебез белән алар янәшәсендә. Чакрымнар араласа да безне жан җылылыгы якынайта. Сезгә тирән рәхмәтле икәнебезне белдерәбез. Сезнең хәер-фатихагыз ярдәмендә без бар эшләребезне дә башкарып чыга алабыз. Сезнең киңәшләрсез бу тормыштан нык авыр булыр иде, кадерлеләребез. Авылга кайткан иң матур мизгелләрнең тәме белән күрешүдән күрешүгә кадәр яшибез. Әтиебезнең мунчасы яккан, әнкәйнең тәмле бәлешләре пешкән, мул табыны төзегән гел. Шундый рәхәт авылга, туган өйгә кайтулары. Я Раббым, бу рәхәтлекне әле озак еллар сизсә идек. Бар нәрсәне табып була җирдә. Табып була эшне, акчаны, сатып алып була зур байлыкка, шит илдәге гүзәл бакчаны. Тик сатылмый җирдә сәламәтлек, сатып алып булмый гомерне. Табып булмый әгәр бер югалтсаң бу дөньяда әти-әнине. Шуңа күрә яшәгәндә, дуслар, кадерлик без әти-әнине. Алар безгә гомер бүләк иткән. Иң газизлар җирдә түгелме? Күп нәрсәне рәтләп була җирдә. Я табыла аның башкасы, югалтсаң әти-әниләрне, аларының бит булмый ягасы. Сабыр булып үстердегез, безне кеше иттегез. Рәхмәт сезгә әти-әни, озын гомер бирдегез. Сезгә карап әле бик күп безгә үрнәк аласы. Сез безне саклаган кебек, Ходай сезне сакласын. Хөрмәтле Мәүлигөл Усмановна һәм Кәшаф Деминдарович, матур туган көннәрегез котлы булсын. Алда яңгыраячак җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кирәк түгел алтын көмеше дә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти-әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти янда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти янда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән юкка чыга ару талулар. Сый-хөрмәтле өстәл яннарында ярый әле әти-әни бар. Әни булган
ılı bir direk. Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Eni bulgan yurtның бәхете зур, әти анда ылы bir direk. Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Xudoy sizga uzun ömür bersin, urab o'tsin ide qayg'ılar. Bizning için duolarga bo'lgan, yari eli etiyeni bor. Eni bo'lgan yurtning baxti zo'r, eti yonda uluq bir direk. Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Eni bulgan yurtның бәхете зур, әти янда ылы bir direk. Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Etiyeni bizge siz kirek. Etiyeni bizge siz